Адам ғалайки салам барлыққа кетірілгеннен берілі, қиямат күніна қатлы жерді боласы ең бүйік, ең яуыз фітіне. Хамнин дегені пиғамбар кинмесін, ол өз халқын шушы келесі зур фитна хақында, яғни өзін Аллах деп әйтуші сыңар көзлі ялғаншы дәджәлінің шығуы турда кесетті. Пиғамбарыбыз салли ғалайхи ва салам әйтті, әгер мин сіздің білен бұғанда дәджәл келіп шықса, мин сезсез аның белән көрәшермен. Ягъни аңа каршы сезнең өчен мин җитәрмен. Әгәр ул мин булмаганда чыкса, һәр бер кешегә үз җаны белән көрәшергә туры киләр. Һәм Аллаһ һәр бер мусламанны саклауда минем ярдәмчем. Һәм дә сифатларыннан ул кызыл төсле, кичкенә буйлы, таза ир ат. Шешләре маңгайынан төшеп торыр һәм ике күзе арасында кафир дип язылган булар. Аны һәр бер мусламан укый яза алғаны да, яза алмаганы да. Һәм шулай ук аның сифатларынан ун күзенең булмавы. Әйтерсең аның күзе ақай юзым шикелле. Хамул ул нәсилсез, ягъни баласыз булар. Һәм дә җанның шигыу киямат көненең зур галаматларыннан булып тора. Ул көн чыгыштан Хоросан исемле җирлектән килеп чыгып, аның артыннан 70 мин исбахан яһудиләре Шуннан соң ул Шам һәм Ирак арасындагы булган җирлек аша зулымлык кылу ниятты белән Мәккәгә һәм Мәдинәгә таба юл татар. Ләкин фәрештәләр кылычлары белән аңа каршы чыгып, бу ике шәһәргә кирәгә рөхсәт итмәсләр. Шулай ук аның фитнасыndan булып тора. Ул берәр җирлек аша үткәндә анда яшәүчеләр аңа иман китерсәләр, ул шунда ук аларга яңгырлар яудырып, о жеирддә үүсемлекләр хам һәм терлек туарлары көтүлүктән тазарып кайтар. Хәм шуайк ул башка жеирлектән өткәндә анда йәшәүвешеләр ангарга иман китермәсәләр ул аннан китеп барыр. шушы жеирлеккә коророулыҡ килеп аларны мал мөлккәтләрән бер нәсәдә калмас. Һәм иң бейек фетндән. Мөселманнар булған бер йәш шигет дәжәнле қиәфәтиннән танып Син, Безгә пигамбарыбыз саллаллаху алейхи ва салам хабар иткән даҗҗал икәнне шаһадат китерәм дип әйтер. Шуннан соң даҗҗал үзенә иергән кишләргә: "Әгәр мин бу җигетне үтерәп, соңыннан тирелсәм, сездә шик калыр дип әйтер. Алар: "Юк" дип әйтерләр. Хамул аны үтерер, һәм шунда ук Бу мөмин йигит тирелгәч әйтер: "Аллаһ белән ант итәм, Бер кайчан да әле хәзерге кебек синең шушы дәҗәл икәнеңә нықлы ышану юк иде. Һәм шуннан соң дәҗәл аны яңадан үтергә тиләр, ләкин моны булдыра алмас. Шул чак дәҗәл уңга да, сулга да явызлыгын күрсәтеп юлын дәвам итәр. Һәм шуннан соң Аллаһның пигамбары Мәрйәм ула Гайса җиргә төшеп дәҗәлне үтерер. Аллаһның душманы Гайсаны күрү белән суда төс үрегән шикелле юкка чыгар. Әгәр Ғайса ғалейхи аны қалдырған болса да, Аллах дәджәні юкка шығарыр иде. Әмма дәләкін Аллах дәджәні пиғамбары қолы белән өтіріге тіләді. Дәджәлден ғам аның фітнесінен сақлану шаралары бар. шушы шаралардан дінге нықлап ябышып иман белән құралану. Аллах турында аның ісімлерін ғам сифатларын үйрәніп ғилімінні арттыру. Аллахның барлык кимчилек җитешсезлекләрдән пак булуына ныклап ишану. Хәм шулай Кахф сурасының 1-нче 10 аятын, яки ахыргы 10 аятын ятлау. Хәм кем дә кем Кахф сурасының 1-нче 10 аятын, 2-нче риваятта хәбәр ителгән шикелле ахыргы 10 аятын ятласа,